Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Күптән көтелгән вакыйга Урсалы микрорайонындагы 1 май урамында юлны төзекләндерүгә керештеләр. Гомуми узынлыгы 1,5 километр. Илебезнең батыр уллары 3 ел чамасы ул алгы сызыкта ватанны саклый. Авыр яраланганнан соң туган ягына кайта. Хәзер аның алдында тыныч тормышка җайлашу бурычы тора. Куркынычсызлык беренче урында. Атна башыннан дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре балик булмаганнарны йөртүне бузучы 55 кешене ачыклаган. Әлмәт районында бала төп пассажир оператив профилактик чарасы үтә. Урсалыда 1 май урамындагы юлны төзекләндерүгә керештеләр. ЮВТ-24 инде берничә тапкыр җимерелгән юл турында сөйләгән иде. Бүгенге көндә Дала-Зәй елгасы аша күпердән алып Садовая урамы киселешенә кадәрге участокта юлның өске катламын салдырганнар. Гомуми узынлыгы 1,5 километр. Якын арада тигезләүче катлам җәячәкләр. Юлны шәһәр автомобиль юллары идарәсе ремонтлый, эшләрне көз башына төгәлләргә планлаштыралар. Урсалы микрорайонында тагын бер юл проблемасы зур яңгыр ашалды. Россия тикшерү комитеты башлыгы юлларның торышы турындагы эш буенча тикшерү барышын турында хәбәр итәргә кушты. Күптән түгел ЮВТ-24 Урсалының Полевая урамындагы юллар проблемасын яктырткан иде. Асфальт күптән ремонтка мохтаҗ, өслеге җимерелгән, яңгырлардан соң тирән машина эзләре һәм чокырлар барлыкка килә. Бу исә транспорт хәрәкәтенә камаучаулый, шул исәптән ашыгыч хезмәт машиналары һәм таксиларга да. Җирле халыкның шикаятьләренә карамастан, хакимият ремонтлы планнарга кертергә генә вәгъдә итте. У нас по всем улицам есть планы, так скажем. Безнең барлык урамнар буенча планнар бар. Алар реестрга кертелгән. Без финанслау булгач та һичшиксез юлны ремонтлаячакбыз. Хәзер җирле хакимияткә Россия тикшерү комитетының планнары бар. Җинаять эше кузгатылды. Александр Бастрыкин тикшерү барышы турында хәбәр итәргә кушкан. Йөкләмәләрнең үтәлешен ведомствоның үзәк аппараты җитәкчелеге тикшереп тора. 3 ел чамасы ул алгы сызыкта ватанны саклый. Авыр яраланганнан соң туган ягына кайта. Хәзер аның алдында тыныч тормышка җайлашу бурычы тора. Сүз малай кушаматлы махсус хәрби операция сугышчысы турында бара. Малай кушаматлы хәрби хезмәткәр иптәшләренең фотосурәтләренә карый. Әле күптән түгел генә ул үзе дә алгы сызыкта иде. Әлмәтләне 22 елның көзендә мобилизациялиләр. Была мобилизация. Меня просто призвали, и я так подумал и пошел. Я не смог не пойти. Мобилизация булды, мине чакырдылар һәм мин киттем. Бармыйча кала алмадым. Башта Луганск өлкәсенә, куркынычсыз зонага, анда бераз тыныч иде. Аннары 1 елдан соң Донецк халык республикасына күчерделәр һәм анда инде күпкә катлаулырак. Егет сугыш юлы Матаукчы гаскәрләрендә рядовой солдат булып башлый. Бүлек командирына кадәр хезмәт итә. Аннары тормышы бер төн эчендә икегә бүленә. У меня работа была по эвакуации раненых. Минем эшем яраланганнарны, хәлак булганнарны эвакуацияләү иде. Өстәвенә алгы сызыктагы егетләрне азык-төлек су белән тәэмин итү. Менә бер вакыт төнге 3тә яхшы туман күтәрелде. Бу вакытта бернинди пилотсыз очкычлар да очмый һәм без эшкә чыгып киттек. Иптәшләребезгә комбатка ашау һәм су илтергә. Барганда минага бастым. Сугышчан иптәше янында булмаса, малай туган ягына әйләнеп кайтмас иде. Себя перемотал, все сделал. Пополз обратно. Үз-үземә беренче ярдәм күрсәттем һәм кире шуыштым. Ерак китә алмадым. Кайтканда иптәшем мине иң башына күтәреп алып чыкты. 1,5 километр. Аңа рәхмәт. Әгәр ул булмаса, белмим нәрсә булыр иде.
Харби бүгін де фронттағы егітлер білән элемтәде, ул реабилитация уза. Ватан алдындағы қозанышлары үшін Ират бірнеше бүлекке ие була. Это медаль «Заслуги перед Татарстаном». То же самое вручен. Мынысы рейс тарафынан топшырылған Татарстан Республикасы алдындағы қозанышлар үшін ордені медалі. Бұл махсус харби операцияда катнашучы медалі. Бұл 15-ші бригаданың истәлекле медалі. Тыныш тормышта сугышчы шәхси тормышын оештыра, тездән аның туе була. Планнарында үзен туган шәһәрендә ачу. Ватанны саклаганда очраган сынаулар аны мәңгегә үзгәртә, көчлерәк һәм тәвәккәлрәк булырга өйрәтә. Әлмәттә яңа балалар майданчыгы төзүгә әзерлек эшләре башланды. Ул РТС микрорайонында Дуслык урамы 5-нче йорт адресы буенча урнашачак. Будет произведено строительство детской площадки. Резин өслек белән капланган балалар майданчыгы төзеләчәк. Ул тулысынча кече архитектура формалары белән җиһазландырылачак, ягъни заманча балалар майданчыгы була. Проектны гамәлгә ашыруга Татнефть компаниясы гранты ярдәмендә 5 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Өстәмә рәвештә безнең ишек алды республика программасы кысаларында территория төзекләндереләчәк, яңа җәяүләр юллары барлыкка килү көтелә. Бу йортның үзенчәлеге халык утырткан чыршы. Проектлау вакытында агачны саклап калырга булдылар. Шуңа күрә майданчыкны бераз күчерделәр. Нефть башкаласы җырчылары Григорий Лепс һәм Олег Газманов чыгыш ясаган сәхнәдә җырларын башкардылар. Җирле артистлар хәрбиләр госпиталендә булып кайттылар. Мораль яктан сәфәр җиңелләрдән түгел иде. Ләкин сугышчылар янына вокал буенча педагог һәм аның укучылары бармыйча булдыра алмадылар, чөнки аларны көтәләр. Елена Никитина вокал белән 1 ел элек шөгыльләнә башлаган. Һөнәре буенча ул сатучы. Җырларга өйрәнү балачак хыялы була. Моннан тыш ул шулай итеп вокалистларның гаилә династиясын дәвам итә. У меня мама была очень хорошо пела, певица. Минем әни бик яхшы җырлый иде, абый да, соң булса да мин дә җырлау белән шөгыльләнергә булдым. Кыска гына вакыт эчендә хатын-кыз кирәкле күнекмәләр туплый һәм чыгыш ясый башлый. Шул исәптән иң җаваплы майданчыкларда, мәсәлән, хәрби хезмәткәрләр госпиталендә. Вокал буенча педагог Лилия Юшкова үз укучылары өчен даими рәвештә концертлар оештыра. Алар шәһәр майданчыкларында, интернатларда чыгыш ясыйлар. Вокалистлар иҗаты белән танышканнан соң аларның җырларын яңадан ишетергә телиләр. Госпитальдә дә шулай булды. Они такие молодцы, они держатся. Мы их как смогли поддержать. Без узган ел бардык, аларга безнең чыгыш ошады. Безне яңадан чакырдылар. Әлбәттә, сәфәр җиңелләрдән булмады. Инвалидлар йортлары белән чагыштырсак, бу җир белән күк катлаулырак иде. Ләкин безне алар бик җиңел каршы алдылар. Барлык тамашачылар да яралану алганнар. Әгәр табиблар сугышчыларның тәнен дәваласа, артистлар җаннарын. Әлмәр җырчылары аларга кадәр Олег Газманов һәм Григорий Лепс җырлаган госпитальдә чыгыш ясадылар. Атна башыннан дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре бәлик булмаганнарны йөртүне бозучы 55 кешене ачыклаган. 14 июльдән Әлмәт районында бала төп пассажир оператив профилактик чарасы уза. Әлмәт балалар бакчаларының берсендә тәрбияләнүчеләр юл йөрү кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеген машина йөртүчеләргә җиткерергә булдылар. Юл хәрәкәтендә катнашучылар шигырьләр тыңладылар һәм ни өчен балалар махсус җайламаларда булырга тиешлеге турында фикерләре белән уртаклаштылар. Какой не нарушайте, кресло деточку сажайте. Это ведь совсем не сложно. Пристегну и ехать можно. Әкият иле балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр машина йөртүчеләр өчен шигырьләр әзерләделәр. Әлмәттә балалар автоканафиен тикшерү буенча чираттагы рейд узды. И малыш, и дошкаленок должен знать, что за пеленок. Прежде чем пуститься в путь, пристегнуться не забудь. Молодец. Ата-аналар үз чиратында пассажирлар турында кайгырту машина йөртүченең җаваплыгы дип сөйләделәр. Шуңа күрә аларга баланы электрүү авыр түгел, кайбер балалар үзләре дә моны эшли беләләр. Безопасность в первую очередь.
Бу беренче чиратта куркынычсызлык, кичкенәдән үк бездә бала ничек өйрәнгән булса, шулай эләктерә дә. Әгәр без аны эләктерергә онытсак, ул машинаны туктатуны сорый. В целях безопасности Куркынычсызлык максатларында баланы кәнәфидә йөртергә кирәк. Безнең заманда бик куркыныч. Сам не пристегивается, пристегиваю я его, чтобы проверить конкретно закрепление. Үзе эләктерми, мин аны үзем эләктерәм, төгәл беркетелүен тикшерәм. Ул туганнан ук кәнәфидә, үскән сайын җайламаны яңартабыз. Җаваплылык машина йөртүче өстендә, пассажирның яшенә карамастан. Александр Ананев та шундый фикердә, ул әтиләр советында тора. Аның баласы шул ук балалар бакчасына йөри. Анда даими рәвештә юлда куркынычсызлыкка юнәлдерелгән чаралар үткәрелә. Каждый водитель является участником дорожного движения и Һәр машина йөртүче юл хәрәкәтендә катнашучы булып тора. Һәм җаваплылык анда ята. Һәм әгәр дә һәркем кагыйдәләрне үтәсә, юл транспорт хәрәкәте күпкә әзрәк булачак. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре кагыйдәләрне үтәүне балалар бакчасы янында гына түгел, шәһәр юлларында да тикшергәннәр. Здравствуйте, добрый день. Как дела? Сколько тебе лет? 11. Пристегиваешься уже сам? Молодец. Вот тебе памятка. Как правильно пристегивать ремнями безопасности, а родителям для родителей поймите. Безопасных вам дорог. Спасибо. Профилактик чара башланганнан бирле 293 хукук бузу очрагы ачыкланган. Алар арасында пассажирлар һәм машина йөртүчеләренең эләктерелмәгән кайышы, шулай ук балалар автокәнәфиләре булмавы да бар. Рейд дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белән берлектә үтте. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.